Ульяновскида ТАССРның 100 жылыгына багышланган чаралар ел башыннан ук уздырыла башлады. Аларны өлкәнең татар мәдәният үзәгендә танылган коллекционер Абдулла Дубинның фотожыентыгы буенча эшләнгән Борынгы Казан дигән уникаль фоторәсемнәр күргәзмәсе ачып җибәрде. Үзәкнең Мәгърифәт һәм мәдәният музеенда исә бер гасырлык юбилейга багышланган экспозиция әле бүген дә эшләп тора. Аны һәр теләгән семберлек килеп карый ала. Шунсы сөенечле, байтаклар Казанда, Татарстанда туып үсмәсәләр дә, Татарстанны тарихи ватаннары итеп саныйлар. Республика үсеше белән горурланып яшиләр. Казан, Татарстан безгә ул кибла ягы. Мы Казань очень любим, и стремимся попасть туда, потому что там хорошо. Казан өчен аның белән бик горурланабыз. Безнең татар халкы бик бердәм. Бүген исә өлкәнең татар милли мәдәни автономиясе август айында Казанда узган милләт җыенында катнашкан делегатлар белән чәй истәләре артында очрашу оештырды. Әлбәттә инде җитди сөйләшүдә сүз беренче чиратта телне саклау, аны балаларга өйрәтү хакында барды. Безнең халкыбыз тарихында беренче тапкыр үткәрелгән милләт җыенында да халкыбызның бүгенге хәле, киләчәк язмышлары турында ачыктан-ачык сөйләшү булды. Әлбәттә, анда кабул ителгән татар халкының үсеш стратегиясе дәүләт тарафыннан финанс средстволар белән ныгытылачак. Әмма шул ук вакытта Рөстәм Нургалиевич Миниханов та, Минсимир Шарипович та, Васил Гаязович Шәрифразиев та һәм башка чыгыш ясаучылар да беренче урынга куйдылар. Без һәммәбездән, менә шушы залда утыручылар да, залга килә алмаганнар да, кем мин татар буларак, милләтемә, татар халкына нинди файда китерә алам дигән сорауны куярга тиеш бүгенге көндә, һәм шушы сорауны исебездә тотарга тиешбез. Очрашуда Татарстанның диния нәзарәте каршында эшләүче Аксакалар шурасыннан килгән кунаклар да катнашты. Шура рәисе орынбасары Борынгы Сөмбер төбәгендә динне, телне саклауга, мәчетләр ачуга зур өлеш керткән сөмберләргә изге Коръән китапларын һәм рәхмәт хатларын, милли китапханәгә яңа татар китапларын тапшырды. Бу көнне очрашуга килгән һәр кешегә дә Казан утлары журналының яңа саннарын да бүләк иттеләр. Казан тырыша ул. Казан бик нык тырыша. Үзебезнең татарлыкны саклап калыр өчен. Бер мине дә шәлләми ул. Акчасында, менә безнең мәдәният өлкәсендә эшләгәч, коллективларында түләпсез җибәрә. Ләкин Казан тырышуына җитми. Монда безнең президиумда утырган һәр кешенең чыгышында әйтелде ул сүз. Сез аңладыгыз, без үзебездә тырышырга тиеш. Бергә тырышканда гына без яшибез. Без яшәячәк, без татар күп. Татар булдыклы ул яши дә белә, эшли дә белә, ул хөрмәт тә казана белә, без хөрмәтле халык. Безгә татар булып яшәшемә күрә, үзебезнең татарча сөйләшмичә, балаларыбыз да, оныкларыбыз да татарча аралашып, шушылай әйтелгәнчә, гореф-гадәтләребезне белеп, традицияләргә нигезләнеп яшәсәк, эшләсәк, без булдырырбыз. 3 сәгатьтән артык барган очрашуда чыгыш ясаучыларның байтагы Казан ярдәме турында сөйләгәндә Татарстан Яңа гасыр телеканалы эшчәнлегенә дә югары бәя бирделәр. ТНВ передачалары безне Сибир татарлары, Әстерхан, Оренбург татарлары, Архангельск татарлары белән бөтенебезне туплаштырып тора торган бер орган. Шуның içinde без ТНВ телевидениесенә дә яңалыклар белән Татарстанда нинди хәлләр булганнарны таныштырып барган өчен бик зур рәхмәтлебез. ТАССРның 100 еллыгына багышланган тагын бер матур чара өлкәнең Ленин исемендәге китапханәсендә Казан галимнәре һәм өлкә губернаторы Сергей Морозов катнашында узды. 170 еллык тарихы булган китапханәдә үткән әлеге кызыклы кичә хакында без алдагы тапшыруларыбызда сөйләрбез.